Mansur abi исәнмесез? Безне күргәннәр белән каршылыйсыз моны. Ой, рәхмәт. Әле мондыйны күргән юк, Мансур абый. Әлеге йортта рәссам яшәве ерактан күренеп тора. Ишек алды картиналар белән тулы. Бу Мансур Закировның Казан кунаклары өчен әзерләгән бүләге. Аңа кунакка бер төркем иҗатташ дуслары кайтты. Мансур абый бик нечкәк хисле рәссам. Аның эшләре лирик. Һәм инде ул тауларга гашык, менә Шигырь тауларына гашык. Салкын менә бу коры якларны да ярата ул безнең өчен аксакалыбыз. Бу да кул килә. Бу ике баласын ягып карап тора инде. Мансур Закиров иҗатында аның үзенә генә хас алымнар бар, картиналарында һава киңлеген чагылдыра ала. Моңа Чукоткада яшәгәндә өйрәндем ди. Андагы табигать иң зур илһам чыганагы булган. Мансур Закиров гаиләсе белән 20 ел Озерный авылында гомер иткән, Алтын табу оешмасында эшли. Ял вакытында агаюлар, боланнар янына барган, матур күренешкә тап булса, шунда ук аны кәгазьгә төшереп куя торган була. Яңа шигырьгә кайткач, шулар буенча зур картиналар иҗат итә. Алар барысы да хәзер рәссамның остаханәсендә саклана. Монда кергәч, кабат Чукоткага кайткан кебек булам ди. Художник башын күрде дә яхшы дип оформлайтып рабар куйды шу. Мансур абыйның картиналары арасында кеше сурәтләре бик сирәк, бүлмәсендә сөекле хатыны, балалары портретлары гына бар. Иҗатында табигать зур урынны алып тора. Үзе туып үскән яшел бишегедә кырыс һәм суык Себер яклары да аңа бер тигез кадерле. Яш чагым шунда умартылыкта үтте. Табигатьтә. Табигатьтә таңатларның каршыларын пече чапкандыр. Анда табыйна утырып, кояш чыкканнан карап утырайым инде мотор. Әби ошай инде атылып берәйин инде. Кирәкмәгән эшләр утырасың дип, вакыт үткәреп. Авылда бит эшләргә кирәк. Мәктәптә инде не стен газетлар чыгарырга мин тәгәргә, мин яшәтмим. Кисешләр юк та аткарган ат ялыннан кисеп алып, кисешләргә сапмый анда фаланаймын шулай. Бүлмәнең иң кадерле почмагында Мансур абый сөекле хатыны рәсемнәрен саклый. Ул гомер буе шигырьләр язган. 10 ел элек Роза Закирова бакыйлыкка күчә. Мансур Салихович югалтуны бик авыр кичерә, ике күзе күрми башлый. Тормышны яратуы һәм балалары сәламәтләнергә ярдәм итә. Балачакта рәсем ясыйдым. Әти белән катнаштык без. Аннан соң барыбер математический институтка киттем. И аннан соң уже бизнеска. Мансур абыйга 87 яшь ул бүгендә иҗатта. Йөрәк түрендә һаман Чукотка табигатын саклый. Яңа рәсемнәрендә дә иксез-чиксез төньяк далалары. Иң зур хыялы әлеге матурлыкны тагын бер тапкыр барып күрү. Лениногорск районыннан Әдилә Закирова, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.